Быелгы җәй кояш белән бик иркәләмәү сәбәпле диңгездә ял итәргә теләүчеләр саны хәтта кризис булуына карамастан кимемәде. Илебезнең тышкы сәясәте нәтиҗәсендә эчке туризмны үстерү өчен шартлар тудырылды. Өметләр акландымы? Курорт өчен яңа төр салымбарлыкка килү вазгыятны кайсы якка үзгәртер? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез төймәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Менә шушы салым турында әлбәттә бик күп сөйләшәләр, шау-шу тудырылды. Иң элек аңлатып китсәгез иде, Айдар абый. Кемнәргә кагыла бу һәм гади халыкка кайсы ягы белән уңай була? Я булмаса тискәре. Бу яңа законмы? Әйе. Бу хәзер халыкта да туристический профи халыкта да баталиялар бара. Дөрес законмы бу, дөрес түгелме, файдасы буламы, зыяны буламы? Мин әйтер идем, бу законны былай однобоко карарга ярамый. Аның теге тамырлары шактый тирәнрәк. Менә алсак шундый илләрне Инрат, Франция, Италия, башка демократик развитый илләрне шушы туристический сбор ул илләрдә бар. Гади халыкка аңлатып китик. Димәк, әгәр дә син шушы илгә киләсең икән, көн саен синнән билгеле бер тариф алына, әйме? Билгеле бер тариф алалар. Ул акча инде ул илләрнең туристик развитиесенә китә. Инфраструктурасына. Ул илләр өчен бу закон бик файдалы дип уйлыйм. Ул илләргә бик күп туристлар йөри һәм шушы җыелган налоглар буенча ул илләрнең инфраструктурасы тагын да баерак, матуррак булачак дип уйлыйм. Законнарда һәр вакытта менә шундый яхшы теләкләр белән кабул ителә бит инде, юлыймы? Әмма ул шулай булырмы, юкмы? Сезнең үзегезнең беренчедән карашыгыз ничек? Ул икенче мәсьәлә. Чөнки менә чагыштырып карасаң, ул илләрдәге жизненный уровеньне и бездәге аермасы бик зур. Айдар абый, сез әйтеп киттегез, менә Франциягә баргач, анда шул салымнар бар. Без аны беләбезме, туристлар? Без аны теге турпутевка алганда, без аны инде кертелгән. Ул бер Франциядә Кайбер илләрдә ул кертелмәгән, ул аерым килгәч түләнә. Ничек беләләр? Аны аэропортта түлисең, ничек түлисең аны? Аны кайбер отельләр үзләре, допустим, Эмиратка барасың, 5 йолдызның бер ставкасы, 4 йолдызның икенче ставкасы, отельдә уже билгеле була. Беренчедән аңлатып китергә кирәк, бу әлбәттә туристик путевка алган кешеләргә кагыла шулай бит. Һәм Камил, менә 1 марттан 2017 елның әлеге канун проекты инде кабул ителде, үз көченә керде. Иң кызыгы шунда, алар түгел ниндидер бер бәяләрне билгеләмиләр. Закон аны билгеләми. Менә бу синең фикереңчә ни дәрәҗәдә яхшы? 50 сумнан алып 450 сумга кадәр дип, алар үзләренчә шунда киңәш кенә бирәләр, шулай бит. Менә бу дөресме? Я булмаса, моны конкрет регуляцияләү кирәкме дәүләт тарафыннан? Ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча, менә Айдар абыйның сүзенә караганда, ул әйтә инде шул илләрдә кертелгән дип. Ул илләрдә бит ул читтән килгән туристлар өчен кертелгән. Ул илләрдә яшәгән туристлар өчен кертелмәгән. Бездә бит инде әлеге вакытта бара безнең илдә яшәүче, үзебезнең туристлар өчен бу салым кертелгән. Һәм дә әйтеп китүебезчә инде һәр кешенең теге прожиточный минимум дигән әйберсе бар бит инде. Төрле гаиләләр төрле хәлдә яшиләр. Алар кайбер чакны 100 сум акча күбрәк мәзрәк мөтләргә уйлыйлар. Менә 100 сум, мәсәлән, кайда 300 рак, шуннан сәяхәт сатып алалар. Чөнки менә без эконом сегмент белән дә эшлибез, уртача доходлы булган кешеләр белән дә. Шуңа без аны беләбез. Мәсәлән, сәяхәт тора икән 5900, 5700 кая тора, ул шуннан барып алачак. Шуңа минем уйлавымча 200 сумда монда алар өчен мөһим роль уйный. Монда бер дә шаккаткыч түгел. Без нинди илдә яшәүебезне, бу илдә нинди вазгыятьтә яшәүебезне бүгенгә бел танышуыбыз түгел бит инде бу вазгыять белән. Без күнеккән инде, бездән барыбер алалар, өстәмә түләүләр алалар. Аны тагын 400 сум өстиләр икән инде. Менә мәсәлән, киләсе елга син бу ел ял итеп кайттың үзебезнең илдә, шулай бит Кара диңгездә. Киләсе елга менә шушы кертелсә, мәсәлән, син санаячаксыңмы? Бу синең сайлауыңа ничек тә булса йогынты ясаячакмы?
Миңа калса ул йогынты ясамас, дыр дип беләм инде, әле бит әле күләме билгесез, үзегез әйтмеш, әйме? Минем, мәсәлән, чит илләргә барып ял итеп караганым юк. Мин иң ерак җир минем Абхазия. Һәммәсендә дә, ну, иң ерагы дип әйтүем минем өчен. Менә Төньяк Кавказ инде алар хәзер инде санап та исәпләп тә караганнар. Алдан ук бу якынча елына, елына түгел сезонына аларның 700 миллион акча кертергә тиеш. Көненә 150 сумнан исәпләгән. Кая барыр икән соң акча? Ул шушы регионның үсешен, ничектер туристик объект, анда конкрет ниләр дә бар, нәрсәләрне үстерергә тиеш. Андагы объектларны, шул җирне бөтен яклап аны үстерер өчен, демәк, шушы акчалар барырга тиеш. Әмма бу барачакмы? Менә сез ничек уйлыйсыз? Менә бу бик зур сорау бит. Үстереләме? Беләсезме, менә минем үзем турында әйтеп китәсем килә. Шәхсән минем бер кайчан да Кырымга да барганым юк. Безнең Кара диңгезгә дә барып ял иткән юк. Әмма дә ләкин бу яшькә җитеп, минем бик күп илләрдә булганым бар име. Һәм минем Кырымга барасы килсә дә, минем өчен хәзер ул барьер. Мин уйлап карыйм, ага, анда да налог түлисең, монда да налог түлисең, кирәк микән миңа анда барырга? Кырымда бер юлы түләү булачак дип әйтелә. Әлегә үзгәрмәсе 300 сум була. Демәк, син киләсенә ничә көн булуына карамастан 300 сумны түлисә, син моны белә идеңме? Син Кырымда кайттың гына. Әле яңа гына кичә генә мин Кырымнан кайттым. 2 тапкыр Түләдеңме? Түләмәдең? Юк, бер нәрсә түләмәдем. Хәтта Отельдә ял иттегезме? Отельдә ял иттегез? Ничек дип әйтик? Отель. Ләкин ул теге зур рәсми отель түгел, кичкенә отельләр әйтик, мәсәлән, алар анда хәзер гостевой домиклар яисә мини отельләр дип атала инде. Ул отельләр шәхси кешеләр кулында. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә түләнәме юкмы мин белмим. Бит минем данныйлар анда бер каяда бер. Иле безнең матурлыкларын без хәзер күрәбез экранда. Салымнар димәк түләмәдегез. Бит ул инде официаль рәвештә 1 марттан керде. Дуслар, монда безнең очрашуыбызның да төп мәсьәләсе шунда. Монда бер яктан карасаң, шундый яхшы закон, чыннан да һәрбер шушы 4 регион әлегә сайланып алынган, шулай бит. Монда безнең керә Алтай, Краснодар, керә Ставрополь һәм Кырым шушыңа керә бу елда, шулай бит. Һәм бер яктан караганда шундый яхшы, чыннан да әлеге җирләрне үстерсәләр бик яхшы булачак. Икенче яктан караганда бу акчалар кемнең җилкәсенә тагын төшәчәк? Әлеге дә баягы туристларныкына. Турист әгәр дә 100 сумны исәпли икән, ул бит мәсәлән анда барганчы Төркияне сайлаячак, шулай бит. Менә Луиза, син кайсы җирне сайлар идең мәсәлән? Менә минем теге чит илләр сайлавымның берничә сәбәбе бар. Беренчедән инде ул әлбәттә менә шул Кырымны алсак име, минем таләпләргә туры килерлек ял Төркия күпкә миңа җүнрәк килеп чыга, минем исәпләр буенча име, минем таләпләргә туры килә торган. Икенчедән ул әлбәттә инде яңа урыннар, яңа мәдәният, яңа культура, яңа кешеләр, яңа ризык белән танышу, бу икенче сәбәп. Өченче сәбәп ул инглиз телен камилләштерү, чөнки Кырымга барып мин инглиз телендә сөйләшә алмаячакмын. Яңа ризыклар, яңа урыннар Кырымда да бик рәхәтләнеп ашырга була. Төркиягә караганда миңа калса тарихи яктан һәм мәдәни яктан Кырым күпкә байырак, күпкә кызыклырак. Нишләп менә Луиза безгә күп кешегә мәгълүм булган карашны әйтәме, дуслар? Күп кеше сервиска без әйләнеп кайтырбыз, ләкин без Луиза белән бәлки төрле туристлардыр. Луиза бәлки ул күбрәк пляжда ятырга яратадыр. Әмма Крым ул миңа калса актив кешеләр өчен. Син ничек уйлыйсың, менә ничек кешеләрдә шушындый караш? Луиза бит ул күпчелек карашны әйтте, күпчелек фикер. Минем өчен ярыймы? Дешево и сердито. Менә Төркия. Син менә сен шунда барып Кырымдагы матурлыкларны, шу тарихны күргәнче беләйдеңме шуның? Шушындый безнең үзебезнең китапларда укып беләйдем. Минем бераз профессия съемкалар белән дә бәйле бит инде. Шуңа күрә мин Крымда ел саен анда барам, чөнки әле мин төшермәгән урыннар, мин басмаган урыннар шактый җитәрлек. Монда инде ул теге пляжда яту өчен генә түгел, ә ниндидер үзеңә рухи азык эзләү өчен, ниндидер матур кадрлар ясар өчен. Бу яктан әлбәттә Крым бик матур, бик яхшы, бик ямлы. Төркиядә дә җитәрлек. Менә Камил, анда да экскурсиялар җитәрлек. Менә без әйтәбез, әйме, салым кирәкме, юкмы, әгәр дә аны кабул итәләр икән, әгәр дә аны инде кабул иттеләр. Ул кабул ителгән. Безнең шапырыныдан әле кайчан нинди законның үзгәргәне бар, безгә ошыймы ул, ошамыймы? Җәмәгать, мин гаилә башлыгы буларак, мин ике улымның әтисе буларак, минем төп максат ниде? Тормыш иптәшемне, балаларны ялга алып бару. Салым түлимме, юкмы, анысы рушәтмеше минем проблема.
Qoya alып барам, анысы кісәгә қарап, Түркиягә мол, Крымгамы, әллә сабыға алып қайтып ялайттыраммы, анысы минем эш кісәмә қарап эш итәм. Инде салымга қарап кына 400-500 сумга қарап, инде мин ялны кичектермәячәкмен, анысы һич шиксез. Җәмәгать зинһар бер генә ситуация сөйлим. Мин берничә ел элек отельләрдән баш тарткан идем. Бары тик үз юлым белән ниндер апартаментлар яулап менә шундый ялны кулай күрә идем, име? Һәм шундый ситуация булды. 2 ел элек мин Төркиягә бардым. Һәм инде апартаментлар яулап Бу Төркия рекламасы тапшыру була бу. Муниципаль пляжларга йөрдем. Муниципаль пляжларга керү бушлай, әмма дә ләкин лежак аласың килә икән, син аның өчен 7 лира түлисең. Ул вакытта безнең акчага күчерсәң 180 сум. Без шулай итеп бер атна йөрдек. Ул лежакларга 7 лира түләдек. Бер атнадан соң киләбез, лежаклар 5 лира тора. Без әйтәбез, ни булды? Ни oldu? Төрекләр әйтмешли. Алар әйтәләр, менә төрекләр ризасызлык белдерде. Алар өчен бу түләү бу бәя кыйммәт. Шуңа күрә без 5 лирага төшердек, 80 сум. Бездә мондый хәлнең булуы мөмкинме? Менә без ризасызлык белдерәбез икән. Безгә ул налогны түләтмиләрме? Мондый хәлнең булуы мөмкин түгел безнең илдә. Һәм тагын бер момент, име? Сораулар шуннан да бик күп, Луиза. Әлеге сорауларга бәлки бүген дә җавапны ишетербез рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Инде рекламага китер алдыннан кызып Луиза сөйли башлады. Безнең сүзебез кемгә кызык дип. Шулык Төркиядә, шулык пляжда мин кирдем, бушлай, лежакны бушлай бирделәр. Чөнки мин 1 яшьлек бала белән бардым. Минем әтием барды, ул минем инвалид. Теге йөри алмаслык инвалид түгел, таяк белән йөри торган. Аңа шулай ук бушлай. Бездә мондый хәлнең булуы мөмкинме? Менә сез бардыгыз. Түләдегезме? Юк, түләмәдек, бер нәрсә дә түләмәдек, барысы да бушлайды. Шуңа күрә Лежак та бушлайдым. Менә бу карашны үзгәртер өчен нәрсә эшләтергә кирәк, Камил? Менә шул карашны үзгәртер өчен безнең илдә яшәүче кешеләр безнең илне ярата башларга тиешләр. Бәлки реклама җитмидер, әлеге дә баягы пиар. Реклама җитми, һәм дә дәүләт органнарының, аеруча телевидениеның пиар эшчеләре үзебезнең илгә, үзебезнең курортларга шул рекламаны турыдан-туры какой-то брендларны түгел, а вот менә шул Кырымның матурлыкларын күрсәтеп, мәсәлән, Башкортстанның матурлыкларын күрсәтеп, бер якларын әйбит. Һәм бу исемлеккә мин әле тагын авиакомпанияларны кертер идем. Бүгенге көндә әйтик, мәсәлән, безнең внутренний туризмның артык бик зур үсмәвенә миңа калса авиабилетлар иң төп сәбәп булып тора. Чөнки әйтик, менә Кырымга барып кайту бер кешегә төрле авиакомпанияда 12 меңнән анда 19 меңгә бер рейс. Ләкин лоукостерлар шулык бәяне куярга мөмкин 3-4 меңгә. Әгәр дә иртәрәк алсагыз 5 меңгә дә табарга. 5 меңгә дә табарга була. Ләкин монда математика нәрсәдә? Самолетлар бер үк, пассажир вместимость бер үк. Ләкин бәяләр төрле. Ни өчен? Берәүләр оча 5 меңгә, берәүләр оча 19 меңгә. Мин аңлыйм, анда 7-8, 2-3 меңгә кыйммәтрәк булса ансы проблема түгел. Но бит 19 мең 4 Әлбәттә, моны да истә тотырга кирәк. Әйдәгез әле без менә 2017 елда безнең халык өчен популяр булган җирләрне карыйк. Безнең статистикабыз бар. Безнең туристик туроператор ассоциациясе менә статистикасы буенча Төркия әлбәттә беренче урында, әлегә кадәр Россия икенче урында, Греция 3-нче урында, Кипр, Испания, Болгария, Черногория, аннары Тунис, Италия китә. Менә Рәхан, син шушы спискка карасаң, кайсыларында булганың бар шушы илләрдә? Һәм ни өчен син барлык, мәсәлән, безнең илебез халкы кебек шушыларны сайламыйсың? Син бит һәрвакытта кайсыдыр авырак юллар эзлидең. Мин бу спискка карап торам. Уже карап тормыйм. Син буларның берәрсендә булганың бармы? Мин бу илләрне алсаң, мине сәяхәтче дип әйтеп булмый да, чөнки минем берсендә дә булганы юк. Анда Россия бар, Россиядә булганы бар минем. Монысы аңлашыла, син һәрвакытта ниндидер авыр юлларны эзлидең, шулай бит. Әлбәттә, безнең өчен, күпчелек халык өчен ул ныклап эшлибез дә, аннары безгә барырга кирәк. Менә безгә all inclusive булсын, барам да мин ашау турында уйламыйм, бару турында уйламыйм, миңа рәхәт булсын да шулай ятып ял итә торган дип әйтәләр инде, әйме? Син мондый ялларны сайламыйдың, ни өчен? Һәм андыйлар күпме синең кебекләр? Так, мин ялларны бөтенләй сайламыйдым. Сәяхәт ул ял түгел. Беренче икәндә. Вот. Бүтән кеше, мин һаман мин ВКонтакте бер кайсыраганда мин сәяхәт бер кай белән Кореяда, бер инде Вьетнамда утырам, я бер инде Лаоста утырам. Һәм бер дус яза, типа, "Сәлам, Райхан, ялың ничек?" Мин
Инде ялыңды бу, син юл кырыйында басып торасың да бер-ике сагат булай иттереп. Без беренчедән бик шат без сине биредә күрергә, чөнки моңа кадәр без инде син турында сөйләшкәндә булды, бик борчылып тордык. Шушы ук синең ял булмаган сәяхәтеңдә, синең килеп чыккан шушы юл һәлакәтеннән соң син менә бүген биредә һәм Аллаһка шөкер бу тиз арада узып китте. Әмма күп кеше өчен бит менә шушындый яклары бар. Син дә шушы юлны сайлыйсың. Кайберәүләр күбесе аны сайламый, менә җиңелчәрәкне, all inclusive-ны сайлый, чөнки анда инде бөтенләй бер кертелгән, страховка һәм башкасы. Менә син хәзер шушы үзең белән булган хәлдән соң кайсы юлны сайлар идең үзең өчен? Сәяхәтне, я булмаса, ул синең телең белән сөйләшкәндә. Так, ну мин ниндине сайлар идем? Ялны алсак, мин тур буенча, ну, кызык өчен генә барып килерим, наверное. Бәлки бер вакытта, ну, нәрсә микән ул дип, мин бер кашан гомердә йөргән юк, шулай ни, тиге all inclusive белән бер кашан йөргән юк. Шуңа күрә бер илдә булманы булардан. Ул менә шундый генә all inclusive булган илләр була. Россиядә кайларда булдыгыз? Россиядә мин автостоп белән Казаннан Мәскәүгә, Мәскәүдән Хабаровскка барып җиттем. Башкортстан якларына килгән юкмы? Ну вот Уфа аша бардым, беренче шәһәр Уфа иде. Уфадан соң теге Урал тауларына. Ну вот Уфа, аннан соң Чиләбегә, Урал таулары аша бардым. Рәхәм беләсең, менә синең кебек үк шушындый ял булмый да булса сәяхәтне сайлаучылар әз түгел икән. Әйдәгез бер видеосман карабыз, икәннәр дәвам иттерегез. Кызганычка каршы, ватандашларыбыз күбрәк пляжларда, отельләрдә ял итәләр. Җирле халкының яшәвен белмиләр, эшен күрмиләр, ял иткән илнең кызыклы урыннарын белән кызыксынмыйлар. Мин хатыным Лилия белән башкача актив ял итәргә яратам, без курортларга йөрмибез. Без Татарстанда күп походларга йөрибез. Безнең иң кызыгы Тетеш, Кама тамагы, Услан районнары буйлап без водопад, җир астындагы штольналар, почти диңгез кебек идел белән Каманы күрдек. Якларыбызда ял итү өчен кызык. Монда велосипед, яхта, бер-ике атналык походка килеп була. Чит ил чагыштырганда әзер маршрутлар юк. Һәр турист интернетта эзләп, үзенеке маршрут уйлап табырга тиеш. Илья әйткән ялны сайлар өчен тәвәккәллектән тыш әле вакыт та күбрәк кирәк. Шулай бит, анда барып җитәргә, күп илләрне гизергә, күбесенчә бездә сайлап алалар, теге үзең әйтмешләр, руслар әйтәләр бит, дешево сердито. Кыска вакытта булсын, һәм шунда бөтенләй бердә булсын. Димәс иде мин аны, бала булганда комфорт кирәк. Ни өчен менә әлегә кадәр ситуация үзгәрми? Без бит инде эчке туризмны үстерер өчен шундый зур мөмкинлекләр хәзер бар, һәм Сочида да рәхәт, Крымда да рәхәт, Казаныбызда да рәхәт. Менә мин шуннан башлайсым килде, аннан соң инде коллегалар икенче нигә кертеп киттеләр. Мин әйттем, бу вопрос бик тирән. Менә статистика күрсәттегез, беренче Төркия, аннан соң Россия. Менә былтыр Төркия булмады. Кешеләр мәҗбүриме, теләпме, мәҗбүриме, но бик күп кеше барды Крым ягына, Сочи якларына, бик күп туристлар кайтты и безгә әйтәләр инде, безгә турагентларга Сыйфат начаррак. Сервис юк, акча бешеный кыялар, отношения недоброжелательные. Кайда безнең яраткан Төркия, кайчан ачалар дип кайттылар күбесе. Быел Төркияне ачу белән ул якларга в основном китте мәҗбүри, бик күп безнең политическая обстановка белән невыездной халык. В основной масса шушы милиция, МВД системалары, икенче системалары шул якларга китте ял итәргә. Шуның өчен мин нәрсә әйтәсем килә. Менә бу курортный сборның әйбәт яклары да бар, начар яклары да бар. Аның әйбәт ягы булыр өчен безнең теге туристическое привлекательство күтәрергә кирәк, сервисны күтәрергә кирәк. Чтобы безнең илне алсаң, безнең ил дөньяда, наверное, бер огромные широты, просторы, географическое положение безнең илнең уникальное. Сибир яклары да бар, кем салкынны ярата, кызу яклары да бар, бик борынгы история безнең илдә, Шуның өчен менә безгә нәрсә җитми. Безнең халыкның менталитеты
бүген урвать, кешенең бөтен акчасын алырга, хамское отношение, шуны бетерергә кирәк. Шуның өчен менә бу безнең именно Ішкі туризмда эшләүчеләр? туризмда эшли, алар үзләренең Сорауны үзләренә бирик. Менә Камил монда, сез моның өчен нәрсә эшлисез, Камил? Юк, менеджерлары белән эшләргә тиеш. Менә менеджер әйдәгенә эшлибез алар белән. Туризмга килгәндә, менә Айдар абый белән теге до конца не соглашусь, чөнки хамство дигән әйбер сез бит инде, может быть, урындагы әйберләрне әйтәсездер. Ательләрдәге, ниләрдәге, анда тоже менә персонал белән эшләргә кирәктер. Ә инде менә безнең үзебезнең офистагы эшләргә килгәндә, без инде менә 10 елдан артык эшлибез ичке туризмда. Без үзебезнең эшне алдан ук белеп, туризмның әле бездә үсеп кенә килүен, безнең проблемалар күп икәнен без белдек, ләкин без проблемалардан курка торган кеше түгел, чөнки без аны башламасак, кем башлар дигән уй белән без эшлибез ичке туризмда. Чөнки безнең Россия күләмендә, Татарстан һәм дә калган регионнарны алсак, бик зур байлыклар, бик зур табигый байлыклар, тарихи байлыклар бар. Без аны күрсәтергә тиешбез, үзебезнең кешеләргә мәхәббәт уятырга һәм дә чит илдән кешеләрне җәлеп итәргә. Чит илгә кадәр үзебезнекен дә җәлеп итәргә иде бит. Хәзерге вакытта менә нәрсәләр бар? Кайсы яклар популяр? Мәсәлән, Уфадан алсак, менә без бит Уфада эшләп киләбез туроператор буларак. Безнең якта иң популяр менә тур выходного дня ул Казан инде. Икенче урында тора инде Санкт-Петербург, Сочи якларына, чөнки анда чыгымнар күбрәк чыга, аралар яраграк, самолетта да, автобуста да бару уже озагракка, кыйбатракка төшә. Шуның өчен әйтәсе килә, безнең ичке юнәлешләргә мәхәббәт халыкның арта, ләкин сервис менә урыннарда, тору урыннарында, кафеларда сервисны арттыру өстендә эшләргә кирәк. Чөнки ул бездән генә торып бит. Елмаюдан гына башласалар да бит шулай бит. Ни өчен менә чит илләрдә безне елмаеп каршы алалар? Без Казандагы шәй йорты кебек елмайсалар, анда вот туристлар атлыгып ел сайын килгәндә шәй йортына шәй эчәргә обязательно керәбез дип алар әйтәләр. Менә минем елмаю турында әйтәсем килә, әле күптән түгел генә безнең үтте Кубок конфедерация, футболда бик зур вакыйга булды Казанда. Һәм монда мексиканецлар, чилийцлар, германецлар, кемнәр генә булмады, һәм шунда атмосфера, шул стадионда атмосфера, алар белән дуслык. Мин аны иртәгә белмим дә, күрмим дә мин ул чилийцны. Алар белән бергә кочаклашып, шатланып, фотоларга төшеп, ул мексиканецларның, аларның шундый шын күңелдән җанатулары, аларга карап, бөтен Россия халкы анда булган, елмаеп, шатланып карап, шок катып карап тордылар. Димәк, мөмкин. Димәк, елмая беләбез? Димәк, елмая беләбез? Димәк, без кузгалды, безнең вакытыбыз инде кызганыч тамам, шулай да менә безнең инде хәзер киңәш буларак булса да, гомумән безне карап утыручы тамашачыларыбызга киләсе елда нәрсә көтәргә һәм Казаныбызга кагылырмы әлеге? Менә бу курорт салымга карашым, менә мин үземнеке. Менә киләсе елга нәрсә көтәбез? Мен каршы бу курортны салымга. Каршы, чөнки ул башта без туризмны үстергә тиешбез, әле бер 30-40 ел. Аннан инде бер 50 елдан соң уйларга кирәк, курортны салым кертергәме, юкмы? Чөнки әлеге вакытта әле без эмбрион состояниедәге туризмны үтергә тиеш түгелбез, үстергә тиешбез. Менә әлеге салым безнең ичке туризмны үстерүдә әйтик, Казаныбызда таян ноктасы булырга мөмкинме һәм киләсе елда бездә әлеге салым булырга мөмкинме, Айдар абый? Бу бик спорный вопрос. Аны ничек дә бу бик зур баталия инде. Бер яктан бу акча безнең милләткә килеп, безнең Татарстанны, Казанны, Россиядә иң матур шәһәр дип беләм мин, иң яраткан минем шәһәрем, минем туган шәһәрем. Шуның өчен аның файдасына барса бу, тагын да матурласа, тагын да халык ул бит чем матуррак, чем краше, тем күбрәк халык килә дигән сүз. Файдага китсә бер хәл. Мин за. Хаталар өстендә эшли белергә кирәк. Менә шул ук төрекләргә әйләнеп кайтам. Теге елны безнең өчен Төркия ябык иде. Бу елны бардым, отельдә
Tüpten үзгәрде караш безгә. Элек алар тигәз генә өстенрәк карасалар урысларга. Хәзер алар менә үф итеп кенә торалар, име? Бездә дә эй буларга ярый инде, эй буларга фәлән дип дигән стереотиплар битсен иде. Хаталар өстендә эшли, белергә өйрәнсәк, алга китеш булыр. Чыннан да бу Хәйдәрәхәнең сүзенә өстәп әйтәсем килә, салымның акчасы керәме, китәме, юкмы? Безнең Казаныбызга булай да инде федераль бюджеттан шул хәтле акча күчерелгән, шуның хәтле эш эшләнгән Казаныбыз өстендә ялт итеп тора, Аллага шөкер. Һәм менә мин үземә әйтергә ул сүзне оятны әйтәм. Мин үземнең балаларымны берсенә 9, 10, берсенә 8 яшь Казан кирмәненә экскурсия алып барганым юк. Һәм минем шикелләр бихисап. Үзебездән башлыйк. менә нәкъ шушы оптимистик рухта тапшырубызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз, үзебездә ял итегез.